Hayırlı kеш, siz Müslim televideniyesi topşularını qoraysiz. Yanılıqlar шығарылышы bilen studiyada min Римма Авзалова жерлігімізде болған уақиғалар турында қысқаша. Resmi kronika. Узган ел район предприятиелері тарафынан якынча 1,6 миллиард сумлық сәнәгать продукциясы җитештерелгән. 2018 ел белән чагыштырганда бу 18%-ка күбрәк дигән сүз. Узган ел территориаль продуктның тулай күләме 6 миллиард сумнан артып киткән. Müslim районының отчет сессиясында район башлыгы шулай дип белдерде. Отчет сессиясында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе орынбасары Марат Ахматов, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Рауил Кузюров та катнашты. Районда быел гына да 66 эшмәкәр теркәлгән. Җирлегебездә 487 эшмәкәр продукция җитештерү белән шөгыльләнә. Бертөклеләр уңышы буенча Müslim 13нче урынга күтәрелгән. Ит җитештерүдә Müslim республикада 8нче урында. Ит җитештерүдә кошчы фермерларның өлеше зур. Эшке территориаль продукта кече һәм урта эшмәкәр субъектларының өлеше 40% тәшкил итә. 2019 елда экспорт юнәлеше эшчәнлеге буенча 3 субъект кертелде. Агромасик җитештерү компаниясе, Агролидер кулланучылар җәмгыяте, Фаиза кулланучылар җәмгыяте. Алар Müslim республикаларына түгел, Россиянең төрле төбәкләрендә танытыла. Шәхси эшмәкәр Руслан Калимуллин мәрмәрит җитештерү белән шөгыльләнә. Бүген аның гаилә фермасында 31 сыер һәм 29 тонна тәрбияләнә. Калимуллин гаилә фермасында җәмгысе 150дән артык мөгезле өретерлек исәпләнә. Һәр сыердан уртача 12-15 литр сөт савыла. 2019 елны 90 тоннадан артык сөт, тонна ярым ит җитештереп, миллион ярымнан артык тавыш алды. Районда узган ярминкаларда, якын тирә шәһәрләрдә тәкъдим иткән итне бик яратып алды. Район башлыгы 2020 елны Müslimдә авыл эшмәкәре елы дип игълан итте һәм бурычлар да куйды. Авыл хуҗалыгы продукциясын җитәрлек итеп җитештерү белән бергә сыйфатлы итеп эшкәртергә дә өйрәнергә кирәк. Шул ук вакытта продукцияны читкә чыгару юлларын да табу мөһим. Биредә халыкның үзенә күрә бер үҗәтлеге бар. Ул максатчанлык мәгънәсендә дип кабул итегәндә, ул ияләнмәгән мескен булып яшәргә. Шуңа күрә һәркем үзен табарга тырыша. Менә шуңа күрә дә эшмәкәрлек мәсьәләсендә дә районның активлыгы зур булуы сизелеп тора. Югыйсә беренче эшлеккә башкача рейтинг мөнчәләге булмас иде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе орынбасары Марат Ахматов эшмәкәрлек буенча Müslimнең беренче өчлеккә, авыл хуҗалыгы буенча беренче унлыкка керүен билгеләп үтте. Кече эшмәкәрлекнең үсүе Müslimләрнең үҗәтлеге кемгәдер буйсынып эшләргә теләмәвенә бәйледер мәгәен. Авыл эшмәкәр елы тагында үсәргә мөмкинлек бирәчәк диде ул. Эре предприятиеләрдә менә инде Агромастер компаниясе ул бөтен Россиягә һәм күрше тирә субъектларга барысына таныш компания һәм даими эзләнүдә күптән түгел булган күргәзмәдә дә республикада бик матур үрнәкләр күрсәттеләр алар. Менә андый булдыклы егетләр, Шангараевлар, Август компаниясе керү, Туган як, башкалар, менә Агрокөч компаниясын биргә керү, авыл хуҗалыгының да биредә инде язмышын уңай якка текә хәл итте. Әйткәнемчә, әле менә алдагы 1-2 ел эчендә районның һичшиксез үз алдына 200 мең тонна икмәк максатын куяла дип әйтәм мин. Соңгы 5-6 елда Müslim зур үзгәреш күчерде. Республиканың бик күп районнарына авыл җирлекләренең тормыш шартлары турында матур тәҗрибәне өйрәнергә була, диде Марат Ахматов. Райондагы демографик ситуациягә карата да фикерен җиткерде. Буйлап егетләр эшләп ята сездә яучы әбиләр юкмы? Әзрәк эзләп табып барлар авыл җирлекләре башлыклары. Һәрбер буйдак җегет сезнең исәптә булырга тиеш. Үзегез яучы булсагыз да ярый. Һәр җирлек башлыгы берәр генә буйдак егетне башлык итсә дә, 2нче елга яңадан 19 бала артыграк туар иде. Әлегә 82гә минус аерма үлүчеләр белән туучылар арасында. Бу очракта сәламәтлек саклау учреждениеләрендә эшләүчеләргә дә һәр авыру сыркау өлкән яшьтәге кеше ул шул кадәр дәрәҗәдә кадерлек кешегә булырга тиеш. Аңа нәрсә белән булышып, аның гомерен тагын бер генә елга булса да ничек итеп озайтып була микән дигән максат белән тиеш. Авылдагы фельдшерлык, акушерлык пунктында эшләүчеләр, шул авыл җирлеге башлыгы да. Өлкән буын кешесенә бик колакка ятышлы булган сүзләрне бүген дә ишеттек. Чөнки өлкән буын салган нигез, шушы нигез ташының ныклы булуына басым ясап әйтелде Рамил Хәмидович тарафыннан. Һәм шушы нигезнең юкка гына салынмаган икәнлегенә ышану, хәзердә районыбызның үсештә икәнлеген күрү, аның киләчәге бар икәнлеген күрү безне бик нык куандыра. Үзебезнең эшләгән эшләребезне күреп бетердек, бәяле алдык.
Оларның барсыра халыкка уңай шартлар тудыру өчен эшләнгәнлеген күрдек. Һәм инде киләчәктә дә шушы юнәлештә эшләрне дәвам итәсәк, бик яхшы булачагын аңлыйбыз. Һәм кулыбыздан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышабыз. Шын күңелдән горурланып утырдык. Без шул кадәр матур районда, искиткеч җумһуриятта яшибез. Горурланырлык безнең эшләребез бар. Соңыннан bir төркем райондашыбыз фидакар хезмәтләре өчен бүләкләр алды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Медицина хезмәткәрләренең киңәйтелгән коллегиясе үтте. Аның эшендә район башлыгы Рамил Муллин, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов, Йорчалы шәһәренең 5-нче хастаханәсе баш табибы Зөфәр Насретдинов катнашты. Коллегиядә күтәрелгән проблемаларны Әлфинур Нагманова да өйрәнде. Баш табиб Рамил Мирзаханов сәламәтлек саклау системасының узган елдагы эшчәнлегенә җентекле анализ ясады. Медицина учрежденияларын төзекләндерү, матди-техник базасын яңарту юнәлешендә башкарылганнарны барлады. Симәк авылы да безнең бик күп еллар медсестрабыз юк иде. Менә район җитәкчелеге ярдәме белән булган зданиене бик матур ремонтлап, без аны ача алдык һәм инде Бикмәш авылыннан безнең бер кызыбыз ризалык белдерде шушы Симәк фабындашларга. Һәм инде бик рәхмәт. Бикмәштән Симәккә килеп, көн саен эш вакытында килеп, Симәк халкына хезмәт күрсәтә. Аның өстенә ул Тырыш авылына да барып, зданиесе булмаса да инде өйдән өйгә йөреп, авыл халкына үзенең ярдәмен күрсәтә. Рәхмәт аңа. Баш табиб китергән соннарда промил һәм процентларда халык сәламәтлеге торышы ачык чагыла. Демографик күрсәткечтә уңай динамикага ерак кебек. Үлүчеләр саны туучыларга караганда шактый артык. Эш яшендәге типсә тимер үзәрдәй ирләрнең гомере өзелү борчу тудыра. Былтыр эш яшендәге 48 райондашыбыз вафат булган. Аларның 42-се иратлар. Уртача яшьләре нибары 47 яшь. Рамил Мирзаханов соңгы елларда беренчел инвалидлык алучыларның кимүен ассызыклады. Инвалидлык бирелгән балаларның яртысында сәламәтлекләрендә психик тайпылышлар булуы ачыкланган. Яман шиш авырулары белән исәпкә алынучыларның елдан-ел арта баруы да сагайта. Узган ел 92 кеше онкология белән беренчел исәпкә алынган. Баш табиб иртә стадияда ачыкланган авыруларның дәваланырга ашыкмауларын да билгеләп үтте. Коллегия утырышында кадрлар проблемасы да күтәрелде. Бигрәк тә фельдшерлар җитмәй. Райондагы 71 авылда нибары 40 фельдшер эшли. Бу проблемадан чыгу юлы да күрсәтелде. Участок табиблары һәм поликлиниканың ашыгыч ярдәм хезмәте белән урыннарга барып медицина ярдәме күрсәтүне оештыру максатка ярашлы булачагы әйтелде. Узган ел район халкына хезмәт күрсәтә башлаган мобиль поликлиниканың эшенә уңай бәя бирелде. Узган ел азагыннан мобиль поликлиника безнең авыл җирлекләрендә бик нәтиҗәле эш башлады. Шушы көнгә кадәр Иске Карамалы, Тотбүләр, Михайловка һәм бүгенге көндә Метрей авыл җирлегендә мобиль поликлиника эшли. Монда инде узкий специалистлар ярдәм күрсәтә. Бүгенге көнгә 965 кеше ярдәм күрсәтелгән. Министрлык вәкиленең һәм район башлыгының йомгаклау сүзеннән соң сәламәтлек саклау өлкәсендә озак еллар нәтиҗәле хезмәт куйган хезмәткәрләр бүләкләнде. Ярчаллы шәһәренең 5-нче санлы хастаханәсе баш табибы Зөфәр Насретдинов район халкына медицина ярдәме күрсәтүне оештырган өчен рәхмәт хатына лаек булды. Мөслим районда без уже икенче тапкыр. Декабрьдә булды, хәзер январда. Январ үтте, февраль уже. Вот, баһада бетерәбез инде. Но менә чагыштырып була, менә ул поликлиниканың яхшы эшләве, ул бездән зависит итмәй. Именно монда җирлек администрация ничек аны оештыруыннан да бик күп зависит. Шуның өчен минем рәхмәт әйтәсем килә район администрациясенә. Әлфинур Нагманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Халык җыеннарыннан нокта Мөслимдә куелды. Мөслим авыл җирлеге җыенында узган ел башкарылган эшләргә йомгак ясалды. Алдагы чорга бурычлар билгеләнде. Мөслим район үзәге юллар асфальт, урамнар якты, су ташлыяр чишмәсеннән килә. Башкарылган эшләр күз алдында. 2 ел дәвамында кооператив урамы сүтеп җыелды дияргә була. Урамда өр-яңадан асфальт җәелде, яшел зона ясалды, 1000-гә якын яктырткыч урнаштырылды. Узган ел Бакча, Банк, Вахитов, Татарстан, Гагарин, Пушкин, Октябрь, Тукай урамнарында да реконструкция эшләре башкарылды. Күләмле эшләрнең икенчесе Ык буенда киләчәк паркы төзелә. 1,5 километр озынлыгында әрәмәче тартылып, биредә бүген юллар ясалды, тротуар җәелде. 2 театр эшләнде. Бердәмлектә көч Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сахбетдинов. Соңгы 2 елда Яңарыш микрорайонында да юллар ясау буенча күләмле эшләр алып барыла.
Узып кеткен 2019 жылда бирде орнашкан 7 урамда барлыгы 8 километр юллар ясалды. Аларның берничәсендә әле яшәүчеләр дә юк. Бу эшне МОЗ җәмгыяте башкарды. Катмышта күп балалы гаиләләргә бүленгән җир участоклары бар. Әлеге территорияга кайчан ут һәм су керә. Бакча урамында су юк, тыкрыкта ут янмый. Мөслим авыл җирлеге җыенында яңгыраган сораулар бу. Катмыштагы җир участокларына бәйле төп проблема барлык җир участокларының да рәсмиләштерелмәвендә, диде район башлыгы Мөслим авыл җирлеге советы рәисе Рамил Муллин. Шуңа бәйле ул инициатив төркем табарга киңәш итте. Бакча урамына су кертү буенча аерым сөйләшү булачак. Урамнарны яктыртуга килгәндә, кайда да булса ут янмый, су юк яки башка проблема бар икән, бердәм диспетчерлык хезмәтенә хәбәр итәргә кирәк. Телефоны 24601. Март айында безгә сессиялар үткәргәч, ул урамда халкы белән махсус игъланны биреп, безгә бер җыелып аларга кирәк булды. Һәрбер урамда. Әйткәнчә, менә ул Садовый да бар ул, Октябрьский, там беренче урам инде безнең. Аларның списогы бар иде. Бүгенге көндә Аллага шөкер, Мөслим башкарма комитетының рәисе Сәхбетдинов Рунар эшли башлаганнан соң юлыбыз ачыла, шуп җыела. Инде безнең тирәгә килсәк хәзер, мин инде үзебезнең район җитәкчесе Рамил Хәмзә улына зур рәхмәт әйтәм. Безнең якка килгәч, кеше аптырап кала. Чөнки тирә-ягыбызда күл, яшеллек. Кайсы тармакны гына алма, ул мәгарифне алма, сәламәтлек саклауны, культураны барсында да үсеште. Үсешне күрәбез. Шулай ук яңа объектларга килә, ул кооператив урамының ремонтланган, ул парклар, скверлар, ул аклыя барысы да күңелне дә, күзне дә шатландыра. Мөслимгә килгән саен нинди дә булса яңалык, нинди дә булса үзгәреш, диде районның кураторы, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров. 2 ел менә сезгә йөрим, нихатлык килсәм дә, гел нәрсә булса да үзгәреп тора. Шундан да инде хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Сездән бергә эшләмәсәгез, аңлашалып, гаваны поддержать итмәсәгез, ул менә шундый уңышларга кадәр җитеп булмый. Без эшләгән чорда мондый күләмле эшләрне без күз алдына да китермәдек. Чөнки аның төрлечә гынатып була, еллар шулай булды, финанс мөмкинлекләре шулай булгандыр. Менә бүгенге көндә без мин инде Мөслимдә яшәүчеләрнең күпчелекнең фикерен мине хуплый торгандыр дип уйлыйм. Эшләнгән эшләр барысы да халык өчен, кеше мәнфәгатьләре өчен эшләнүе безне бик нык сөендерә. Быел да күләмле эшләр башкару өчен үзара салымны вакытында җыярга кирәк. Аңа дәүләт ярдәмендә алган чиракта җирлегебезне төзекләндерү буенча тагын да масштаблырак эш башкарып булачак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Совет гаскәрләренең Әфганстаннан чыгарылуына 31 ел. Шул уңайдан әфганчылар Мөслимдәге сугышчан һәм хезмәтданы мемориал комплексына җыелдылар. Чарада район башлыгы Рамил Муллин, Мөслим һәм Сарман районнары буенча хәрби комиссар Дажгын Гасанов, оешма предприятие коллективлары, мәктәп укучылары катнашты. Әфганстаннан совет гаскәрләрен чыгарган көн хәтер көне генә түгел, кайгы хәсрәт көне дә. Бу сугыш бик күпләргә төзәлмәсе күңел ярасы ясады. Ватан алдындагы изге бурычларын намус белән үтәгән әфганчылар бүген 6нчы дистәсен ваклаган иратлар. Еллар үтсә дә хәтерләр уяу әле. Быел Бөек җиңүнең 75 еллыгы һәм шул дәһшәтле елларында Әфганстан сугышын без әлбәттә онытырга тиеш түгелдер. Әфган сугышының районыбыздан 100дән артык асыл егете китте. Ни кызганыч, аларның 6-сы Афган тауларында башын салды. 25 егетебез шушы сугыш утларында исән кайтып та, тыныч көннәрендә сугышта алган яралары сәбәпле вафат булдылар. Илдәге тыныч тормыштан, әти-әнидән, гаиләдән аерылып сугыш шәһәренә кергән көннәр минем өчен иң авыр булды. Әле ныгып җитмәгән бала өчен бу сугышка керү бик куркыныч булды. Сугыш сүзенең тирәнлеген шунда булганнар гына бөтен тирәнлеге белән аңлый туя. Дусларның бергә хезмәт иткән яшь егетләрнең үлемен күрү меңгә мәңге йөрәктә кала. Безнең Афганнан чыкканга 31 ел быел. Шул яхшы коры гадәт инде. Дөньялар имин тыныч булсын дип телим инде. Барыбызга, бөтен райондашларга, бөтен җир шарында тыныч булсын. Сугышлар булмасын. Барыбызга да бүгенге көнне дөньяда тынычлык, һәр вакытта да бөтенебезнең семьялар мул булсын, бөтен иратлар, хатын-кызлар тату булып, семья
Членнар исән булып барыбызның да сугышларны булдырмыйча, киләчәктә дә матур итеп яшәргә язсын. Митингта катнашучылар 1 минуттан калып Әфган сугышында халак булганнарны искә алды. Секундларны санаган сәгать тавышы гүя әфганчыларның сугышта күргән һәр көнен кабат күңелләрдә яңартты. Әфганстан Республикасына 1979 елның декабрендә Совет гаскәрләренең шикләнгән контингентын кертү карары бу җирдә генә барлыкка килмәгән. Ул көннәрдә көньякчикләр безгә куркыныч яналган, җитмәсә, көнбатышта Америка Кушма Штатлары Германия территориясенә уртача ераклыкка оча торган першинник ракеталарын урнаштырып, СССР именлегенә куркыныч тудырыла. Әфган синдромы дигән хис еллар узган саен көчәя, тирәнәя генә. Юкка гына тарихчылар аны Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң иң куркыныч кораллы низак дип атамагандыр. Җирлегебездә Афган сугышында катнашкан 48 кеше гомер кичерә. Аларның күкрәкләрен батырлык өчен бирелгән орден медальләр бизи. Митинг азагында сугышчы интернационалистлар Афганстанда халак булган райондашларыбызның бюстлары алдына чәчәкләр салды. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Ташлыяр авылында яшәүче тыл ветераны Хадимә Вәлиевага 90 яшь тулды. Хадимә апаны юбилее белән район җитәкчелеге дә котлады. Тыл ветеранының тормыш юлы турында алдагы сюжетта. Хадимә Мәхмүд кызы Вәлиева 90 яшьлек юбилей көнендә күп котлаулар кабул итте. Район совет аппараты җитәкчесе Ренат Гарипов юбилейга ил башлыгының котлау хатын тапшырды һәм иңенә шәл салды. Район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Япаров авыл җирлеге башлыгы Дамир Михашевның да котлауларын кабул итте юбилейр. Hürmetli Hadime Mahmud kızı değil. Sizin için yüreğimden şuşu ulu юбилейiniz ben tebrik etsem. Siz ulu turmuş yolunu ötüp, barlık ağırlıklarını jingip, bugünkü motorluğun tudurgan şahısların birisi değil. Siz bizim gururluğumuz, ilimizin şatlığı, kuvanışı. Siz her vakit dürüstlükle yaşanıp yaşadığınız değil. Sizge nıklı selametlik, köngül kötərinkiligi, barlık izgi tilekler deyip, Үзенең сәламын җибәргән сезгә. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа нибары 11 яшь була. Кулына курчак тотып, аңа матур-матур күлмәкләр тегеп уйнысы урында Хадимә дә башка яшьтәшләре кебек басуга эшкә чыгып китә. Әтим сугышта үлде. Барып керү белән үлдем мәрхүм кәем суслан герзадранак интекте. Сугыш башлану белән фронтка киткән әтиләрен дә бик иртә югалталар алар. Әниләре бер ялгызы 2 бала белән тол кала. У 1 яшь сугыш башланганда onda çıktık, basığa, erim utarga, bilsen utarga, apşık utarga sahraları indirdi, tangılık bilmediler. Җәйге шырларда колхозда эшләп Хадимә 7 классны тәмамлап почтада эшли башлый. 3 ел шунда эшләгәннән соң ана хисапчы ярдәмчесе итеп билгелиләр. Биредә дә тырышып хезмәтенә сүз тигермәслек итеп эшли кыз. Депутат итеп сөйләделәр дә, о советы секретарь булып эшләдем. Тагы зикретка чыктым. Onun oğul taveti Mikhailivka'ya koştu da ben onda çıkmadım yanından. Onun türlü işlerde yürüdüğünde uğrak bilen bırşaklar aldık, şalgı bilen bırşaklar şaptık indi. 17 yaşında Хадимә апаның кызы инҗе авырый башлый. Бу аның Мөслим мәктәбендә укыган вакыты була. Хәтта йөри алмый, аягына баса алмаучы кызына табиблар өметсез дигән тамга куеп җибәрәләр. Бала кайгысыннан аранырга өлгерми, укытучы булып эшләүче сеңлесе Рәүлә йөрәк авыруыннан 42 яшендә дөнья куя. Аның ул кызы ятим кала. Худай Тәгалә тырышлык бирсен, сабырлык бирсен, ишән-сау эшләсеннәр. Эшләгән кеше ачса үлми, хәерсез дә булмый. Кызының 2 кызы, кияүе, сеңлесенең балаларда һәр вакыт кайтып ярдәм итеп торалар. Фәрдә Гантинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Һәр фасыл үзенчә матур һәм һәр фасылның үз мөмкинлекләре. Җәй су керү, роликларда йөрү мөмкинлеген бирә, кышның үз күңел ачу чаралары бар. Алардан файдалана белергә генә кирәк. Кышкы спорт төрләре һәм күңел ачу чаралары турында Нурия Низамова. Кышны күпләр көтеп ала. Чанашу, чаңгыда йөрү мөмкинлеген бирә бит ул. Яңа ел шәһәрчегендә нәниләр тау шуып рәхәтләнде. Балалар бакчасына йөрүче сабыйлар да йөрде тауга. Сәламәттән дә сәламәт рух, сәламәттән дә сәламәт акыл. Һәр вакыт саф һава тәнгә дава дигән мәкаләләр астында без эш йөртәбез. Чөнки күбрәк сәламәт булыр өчен саф һава кирәк. Менә бездә балалар белән гел елның кайсы вакытына карамастан инде без һәр вакыт урамга чыгабыз. В садике очень хорошо, вот мы на улицу вышли. Снежки, лепить снеговика, бублик
на бумбикада сәламәттәнде сәламәт рух. Мәктәп укучылары физкультура дәресләрендә шаңгы шуларга чыга. Шаңгы юлы мәктәп территориясендә ясалган. Башлангыч сыйныфлар шаңгы шууны айрыша ярата кебек. Мөслим лицейның укучылары һәр вакыттагыча сәламәт яшәү рәвешен алып баралар. Менә хәзер физик тәрбия дәресендә бүгенге көндә 3нче класс укучылары шаңгыда шуалар. Үзләренең сәламәтлекләрен арттыралар. Шаңгыда шу күнегүләр эшләр һәм мастерстволарын камилләштерәләр. Без урок физкультурында лыжыда йөрибез. Безгә бик рәхәт. Көн бик җылы рәхәт. Без шаңгыда шуарга яратабыз. Без кайбер дәресләрдә конькига да чыгабыз. Габдулла Тукай исемендәге мәктәп территориясендә шугалак эшли. Биредә тимер аякларны прокатка да алырга мөмкин. Шугалакны укучылар үзләре кардан чистарта. Шугалакта яшьләр дә, өлкәннәр дә еш кунак. Карьер тауына чанашуарга йөрүчеләр дә бар. Тик әлеге тау иминлек таләпләренә туры килми. Шаңгыларны үз итүчеләр кояшлы ыкка барала. Анда шаңгы базасы да эшли. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Телевизор, компьютер каршында утырганчы саф һавада спорт белән шөгыльләнү отышлырак кебек. Кыш тудырган мөмкинлекләрдән файдаланып калыгыз. Нурия Низамова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тастырның 100 еллыгы сайтында күренекле якташларыбыз өчен тавыш бирү бара. Мөслимнән анда Советлар Союзы герое Петр Днепров тәкъдим ителә. Һәр кем сайтка кереп якташыбыз өчен тавыш бирә ала. Узган атнада Петр Днепров истәлегенә традицион ату ярышлары үтте. Бәйгедә катнашучылар саны елдан-ел арта. Спортның бу төрен егетләр генә түгел, кызлар да үз итә диләр оештыручылар. Рушуга мәктәбе базасында Советлар Союзы герое Петр Днепров истәлегенә традицион ату ярышлары үтте. Быел әлеге бәйге 8нче мәртәбә үткәрелде. Укучыларны Рушуга мәктәбе директоры Фирдәүс Фәрхетдинов сәламләде һәм бәйгедә уңышлар теләде. Шушы соревнование булачак 20 секундна тот булар. Инде җирлегендә булачак. Бу мероприятиеларны, соревнованиеларны шушы дастав руководствосы нигезендә үткәрәбез. Бу елда үтә торган безнең соревнованиелар. Ярышларның программасы буенча катнашучылар авыл һәм мәктәп музеенда булдылар. Бәйгедә 10 команда, 34 спортчы катнашты. Беренче урынга Рушуга мәктәбе командасы чыкты. Икенче урында Татшура мәктәбе командасы. Мөслим техникумы командасы 3нче урынга лаек булды. Я на таких соревнованиях в первый раз, но из винтовки я уже стреляла. Надеюсь, что у меня все получится, и всем, кто участвует, желаю удачи. Мында ярышларда беренче тапкыр катнашам. Мында егетләр, кызлар бик яхшы аталар. Мин исемдә әйбәт атыр дип ышанып калам. Мин винтовкалардан әйбәт атам, бу ярышларда җиңәм дип уйлыйм. Шәхси зачетта кызлар арасында Рушуга мәктәбеннән Надежда Кривошеева беренче, Арина Басорина икенче, Мөслим техникумыннан Альбина Хисамиева 3нче урында. Егетләр арасында беренчечлектә Рушуга мәктәбеннән Руслан Петров, Михайловкадан Эльвир Ихсанов һәм Мөслим гимназиясеннән Ренат Мингәриев. Командаларга грамоталар һәм кубок тапшырылды. Призерларга Дасаф оешмасы әзерләгән истәлекле бүләкләр бирелде. Рушуга мәктәбе администрациясе ярышларны үткәрүдә ярдәм күрсәткән Ирек Захидуллинга рәхмәт белдерә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. 30-нчы кышкы спартакиада уеннары дәвам итә. Узган шимбәдә бәйгегә авыл җитәкчеләре командалары кушылды. 12 авыл җирлеге командасы Рус-Шуган, Вәрәшбаш, Яңавысы зоналарында ярышта спортчылар өчен безнең иҗат төркемендә җан атты. Мөслимдәге универсаль спорт залында халык саны 1000-нән артык булган авыл җирлекләре командалары очрашты. Спортчыларны район совет аппараты җитәкчесе Ренат Гарипов сәламләде. Командаларга уңышлар теләде. Уеннар Олимпия системасы нигезендә спортның 7 төре буенча үтте. Түбән Табын, Тойгилде, Митрәй, Исәнсев, Иске Карамалы авыл җирлекләре спортчылары көчлеләрдән санала. Тойгилде җирлеге 2014-15 елларда Спартакиаданың суперфиналында җиңү яулаган иде. Түбән Табын җирлеге командасы да район чемпионы исемен йөртә. Митрәйлеләргә соңгы 2 елда тиңнәр булмады. Митрәй авыл җирлеге командасы өчен уйнарга, җан атырга төштек. Безнең команда һәр елны иң көчлеләрдән шутлана. Бүген дә быелгы 30-нчы спартакиадага да шундый намерениялар белән төштек җиңәргә, җиңү бездә булырга тиеш.
Хатын-кызлар волейбол командалары арасында бәйге бик тә киеренке барды. Күренеп тора, һәр команда спартакиадага җитди әзерлек белән килгән. Январның башыннан бөтен авыл яшьләре һәм инде кайткан студентларның каникул вакытлары иде, бөтенесе бергә җыелып Төгилде мәктәбенең спорт залында занимация иттеләр, волейбол уйнары, мини-футбол, баскетбол, теннис уйнарында әзерләнделәр. Бүген көнгә инде командабыз тулы, бөтен уйнарга да катнашабыз. Менә без шәһәрдә яшәп дигәндәй, шәһәрдә яшәгәндә дә шулай спортның анда бик актив рәвештә барлы. Ләкин шул вакытта менә авыл җирлегендә дә шулай алып барылуы инде безнең өчен инде сөенеч. Һәм инде кайткач та чынлап та менә ярышырга кешеләр бар икәнен күреп тору инде безнең өчен бәхет. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры Илшат Фазлыев та спартакиада уеннары башланганнан бирле спорт залларда шөгыльләнүчеләрнең аеруча артуын әйтә. Кишләрен инде безнең сәгать 10 ярта хәтле шөгыльләнәләр. Омтылышлары, җиңергә омтылышлары зур. Һәрбер оешманың бөтенесе дә ответственно карыйлар. Һәм инде бу бит инде спартакиада оешма предприятиеләрне ул берләштерә торган бер инде мероприятие дип әйтергә кирәк инде. Ул көнне Мәтрәй, Яңавысы, Мәлләтамак, Үрәшбаш җирлеге командалары үз зоналарында җиңү яулап финалга чыкты. Якшәмбе көнне оешма предприятиеләр командалары биатлон һәм өстәл теннисы буенча көч сынашты. Биатлон буенча район хастаханәсе командасына тиңнәр булмады, мәктәпләр командасы өстәл теннисы буенча җиңү яулады. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Мартка кадәр Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного. Я таксист, работаю сам и с разными агрегаторами. Стал самозанятым через специальное приложение моего банка. За 10 минут оформил заявление, указал место регистрации Татарстан. Теперь я самозанятый. Теперь клиенты переводят деньги на мою карту. С таких поступлений выдаю чек и плачу налог 4%. Работая с агрегаторами, мой налог 6%. Теперь, как самозанятый, сам участвую в электронных торгах. Получаю тендеры на перевозку пассажиров от организации на электронной площадке. Выгодно! Яркое солнце, удобный шезлонг, модный прикид, проходка на вечеринку, ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь.